Кадерле дустым, бу гади генә әкиятләр түгел. Бу әкият дөньясының зур йозаклы авыр ишеген ача торган тылсымлы ачкыч та. Бу ачкыч ярдәмендә син куе агачлы урманга да керерсең, су астына да төшәрсең. Карлы бозлы Антарктида, кырыс тәбигатьле Арктика белән дә танышырсың. Гаҗәеп Австралиягә, кояшлы Африкага да сәяхәт итәрсең. Тылсымлы илдә яшәүче гномнарның, гади бер фатирда торучы уенчыкларның үзара нәрсә турында сөйләшкәннәрен дә беләрсең. Әкият геройлары белән бергәләп, акны карадан, яхшыны яманнан айырырга өйрәнерсең, дуслыкның көченә ышанырсың. Бик тырышсаң, иң авыр хәлләрдән дә чыгу юлын табарга мөмкин икәнлеген аңларсың. Әкиятләр дөньясына рәхим ит, дустым. Бу китап синең тугры юлдашыңа, шын ярдәмчеңә әверелсен. Әлеге китап 3 яшьтән 8 яшькә кадәр балаларга тәкъдим ителә. Аның ярдәмендә бала китап битләрендә ясалган матур рәсемнәргә карап, баланың күз аллавы үзгәрә, фикерләү сәләте үсә, тәбигатьне танып белеп өйрәнә. Китаптагы махсус QR-кодлар да бар. Алар аша YouTube каналында Нәни әкиятләренең барысын да тыңлап була. Нәни әкиятләр сихри әкият дөньясы аша әти-әниләргә балалары белән татар телен кызыклы һәм үтемле итеп өйрәнергә ярдәм итәр. Китапны 3 сәгатьләрендә сәгать 8-дән кичке 5-кә кадәр Хәсәнов урамы 12-нче йорт адресында урнашкан Маяк газетасы редакциясендә сатып алырга мөмкин.